Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Милләт язмышы, аның үткәне, бүгенгесе, киләчәге, буларның барысы да безнең тапшыруда. Бүген татарлар программасында. Алар икесе дә сугышта булган, Салиховлар гаиләсе. 24 татар кызы булдык без. Үрмәләп Ленинградка барып кирдек. 60 километр. Гаилә тарихын ниләр саклый? Әнвәр Сәрвәров белән таныштырырбыз. Это вот придает какие-то новые силы, вот эти вот все копания в истории, да. Тохтамыш авылы риваятләре. Bir ягында урман, bundan бик матур чылтырап чишмәләр белән бергә, значит, су ага. Оренбург шәһәренең Тургай татар халык ансамбле оешканга 25 ел. Яшьләребез шундый осталар, талантлар, безгә алар белән рәхәт кешеләргә. Тапшыруыбыз ахырында көрәшчеләр сәхифәсе. Милли көрәшебез тарихындагы беренче машинаны да Рәкыйп Хәмитов ала. Алар Татарстанда Бөек Ватан сугышында катнашкан бердән-бер гаилә. Иң каты көрәш барган җирләрдән хатирәләре котышкыч. Кукмара районында гомер итүче бик үзенчәлекле Салиховлар гаиләсе турында сүз. Бүген алар зур игътибар үзәгендә. Яз гөрләвекләрендә кәгазьдән ясалган көймә җибәргән мизгелләр өчен генә дә авылга кайтып күкрәк тутырып сулар идем. Нәкъ менә көймә йөздереп уйнар вакытларында аларны кырып сугышка озатканнар. Без уйлаганча үз теләкләре белән түгел, ә ватан өчен. 17-18дә булган балаларның яшьлеген алган сугыш афәте әле дә йөрәкләрендә. Исән кайтып туган туфракларына ятканнарының да үз тарихы. 7-нче бетерү белән урман кисәргә җибәрделәр. Оннан кайттык 2 ай ярым окоп казырга җибәрделәр. Окоп казыдык. Окоп казып кына бераз гына бригадир итеп куйганнары сугышка алдылар. Сәрби белән икебезне сугышка алып, без Сунига 60 километр үрмәләп Ленинград блокадасына барып кирдек. Üstümüzge kilip düşmesin deyip kilip düşe, biz suzulup yatabız, tağı ürmelep barabız, tağı cügürabız, bina şulayttırıp 60 kilometrini Leningrad'a barıp 3 yıl yarım Leningrad'da bulduk biz. 24 tatar kızın 2 şaskağına buldular bizni. Biraz ara getirmediler. 2 şasta bulduk, komandirlarımız da bir gaybat buldu. Biz Nemis samolyotun kirtmay turgan yerda bo'ldik. Nemis samolyotlarini kirtmadik biz. Kak Nemis samolyotlari kira, biz aerostatni ko'taramiz, Nemis samolyotlari yuriy olmaydi. Vat. Shunday shasta bo'ldik biz. Leningrad, Kaliningrad Siyolsa bo'ldim men. Gorkiy направлениесінде. Bunda o'rmon ishidan borganda men Nemislarni quvib borganda ранен bo'ldim men. Biroq pехотный mina solib ketgan bo'lganlar. Ana shunda meni alaqdim men. İlk ayakla ko'tarib zarg'itdi bular. Men stavkой пулеметчикning второй номер им. İki disk, her bir diskisinde 70-100 patron olmaz demez oluşturdu. Birisi vafat buldu, ondan sonra ben kaldım özüm. Бүген республикабызда бердән-бер Бөек Ватан сугышында катнашкан гаилә безнең алда. Алар Кукмара районы Өлге авылында гомер итәләр. Бүгенге көндә безнең Өлге дигән авылда сугыш ветераннары без 3, өчесе дә менә шушы урамда яшиләр, рәттән генә. Бу минем өчен зур горурлык. Барысы тыл ветераннары белән 25 кеше. Авыл зурмы? Гомумән монда күпме хуҗалык, күпме халык? Безнең Өлге авылында 38 хуҗалык барлыгы. 468 кеше яши. Бөтенесе дә эшле, балалар бакчабыз бар, фельдшерский пункт бар, клуб бар. Аллага шөкер, ул яктан бик бай, бик рәхәт. Рәхәт дигәннән ветераннарыбыз да шулай дип сүз башладылар.
Алланың бигрәнә шөкер, бик рахат яшибез. Кортлыкка калган бүтән рахатлык. Хәтирә апа бергә сугышка киткән дус кызы Сәрбине бик еш искә ала. Баксаң, Сәрбинең кызы Күкмара районы башлыгы урынбасары Каримуллина Рауия ханым икән. Ул бу йортта еш кунак. Сәрби кызы, гомер буе бергә булдык. 3 ел ярым бер караватта йокладык. Бергә бардык, бергә кайттык. Китеп бардык шул җаным. Ой, Сәрби булса, сөйләп күрсәтер ул. Булай иттереп. Бик грамотный ул. Әни безнең чыннан да тырышлыгы да бик зур иде. Рус телендә бик әйбәт белә иде. Анда баргач та аны әле шул үзләренең кичкенә генә группасында командирда итеп, переводчикта итеп йөрткәннәр. Сугышка алынып, Мәскәүдә алар әзерлек курслары үтеп, Ленинград блокадасын үткән кешеләр. Әлбәттә, алар инде үзләре теләп сугышка киткән гомер буе шулай дип йөрдек без. 18-19 яшьлек кызлар үзләре теләп китте микән? Без үзебезнең тарихыбызны, әти-бабалар, әниләребезнең аларның хезмәтләрен, фидакар хезмәтләрен һәм ничек итеп җиңү ялып алып кайтканнарын онтырга да тиеш түгелбез. Һәм безнең бурыч аларны киләчәк буыннарга тапшыру. Мөбәрәкҗан абый белән Хәтирә апа 65 ел бергә гомер итәләр. Әни белән әти яшәгәндә үрнәк йорт булып тордылар. Икесе дә бик тәртиптә, үрнәктә тоттылар йортыбызны. Без ике кыз үстек, сеңнем Казанда, мин әнияргә күршедә минем 2 малаем бар, 5 оныгым. Инде җиңү көнендә искә алыйк. Сәгать 3-тә подъем, сикертеп торгыздылар. Биегез, җырлагыз, гуртка чыкмагыз. Сугыш бетте диделәр. Бер гуртка чыгарга кушмадылар. Биедек, җырладык, җыладык. Сөенештән җыладык та, биедек та, җырладык та. Безгә калса икесе дә Бөек Ватан сугышында катнашкан Салиховлар гаиләсе хакында бер генә сюжетта сөйләп тә күрсәтеп тә бетереп булмый. Әле монда Мөбәрәкҗан абыйның сугышка кадәр иза чиккән Суслангер тарихы да өстәлдә. Киләсе тапшыруларда әлеге очрашудан видео язмабызны дәвам итәрбез. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Күкмара районы. Ул Россия Федерациясе югары һөнәри белем бирүнең мактаулы хезмәткәре. Уйлап табуларны үстерүгә керткән өлеше өчен Табигать белеме академиясенең Альфред Нобель исемендәге медале белән бүләкләнгән. Магнитогорскида яшәүче милләттәшебез техник фәннәр докторы Әнвәр Сәрвәров уңышлары бехисап. Барлык казанышларның нигезе тырышлык һәм максатчанлык. Мондый сыйфатлары нәселдән килә. Галим моны гаилә тарихын өйрәнеп ачыклый. Профессор Әнвәр Сәрвәров һәм аның эшчәнлеге хакында киләсе видеоязмада сөйләрбез. Сегодня утром думаю, дай-ка я посмотрю еще разок. Бабасы турында мәгълүматны 10 елдан артык эзләгән Әнвәр Сабулхан улы Сәрвәров. Тапшыруга төшерү көнендә табып, шатлыгын безнең белән уртаклаша. Оказывается, не Газизов, а Габдул Газизов. А для краткости родители употребляли вот Газизов-Бабай, Газизов-Бабай. Я ее открыл, смотрю, все сходится. По рассказам тех, с кем он еще мог переписываться. Его там очень уважали. И вообще он был Ишан Хазрат. Менә шулай еллар буе бөртекләп үз нәселе буенча мәгълүматлар җыйган Әнвәр Сәрвәров 1929 елда кулга алынып, Бөек Устюг төрмәсендә 5 елга утыртылган бабасы әйләнеп кайтмый. Аның хатынын балалары белән Магнитогорска җибәрәләр. Әнвәр Сабулхан улы нәселе турында 90-нчы еллар башында илдә үзгәрешләр башлану белән кызыксына башлый. Сейчас, осмысливая, да, я начинаю понимать, что, наверное, все-таки через поколение, так как вот наши родители пострадали сильно от репрессий, да, сохранилась вот эта наследственность. Әнвәр Сәрвәровның балачагы, яшьлеге барлык совет балалары кебек пионер, комсомол чорлары белән үтә. Мәктәптә тик 5-ле билгеләрне генә укый. Аннары Тау металлургия институтын кызыл диплом белән 1000-нче чыгарылыш инженер-электрче булып тәмамлый. Бу санны язмышында мөһим вакыйга дип саный Әнвәр Сабулхан улы. Институттан соң аны үзе укыган кафедрага ассистент итеп чакыралар. Югары уку йортында түгел, гомумән укытучылык эшчәнлеге баракларда үскән малайның хыялында да булмый. 1979 елда Мәскәү энергетика институты аспирантурасына укырга керә. Вакытыннан алда кандидатлык диссертациясын яклап, туган институтында декан, аннары энергетика һәм автоматика институтының беренче директоры, кафедра мөдире булып эшли.
2002 елда докторлык диссертациясын яклый. Бүген ул профессор вазифасында электропривод кафедрасында эшләвен дәвам итә. Уку йортында тәүге укытучысы, студент чорында диплом проекты җитәкчесе булган Валерий Косматов белән ярты гасыр бер кафедрада бергә эшләүләренә икесе дә бик шат. Тихий, спокойный, плохого слова от него никогда не услышишь. Вежливый. Это вот отличает. И рад, что мы сегодня с тобой работаем до сих пор. Әнвәр ага үзе дә уннан артык аспирантның җитәкчесе. Соңгы елларда укытучылык эшчәнлеге белән беррәттән күптәнге ниятен тормышка ашыруга тотына. 2 китап бастыра ул. Берсе туган тумачаларның фотосурәтләре белән бизәлгән нәселенең тарихы турында. Обе линии надо искать, с обеими линиями дружить, чтобы дети наши знали, откуда течет река жизни. Вот Фатима, ее наградные листы, она старшим лейтенантом была, капитаном, последнее звание подполковник. Это вот то направление, которым я горжусь. Я хочу передать привет Хабибуллиным из Ямакова, из Мензелинска, Муса, Ильдус. Муса у нас замглавного врача Мензелинской больницы. Сын у него Ильдар, заслуженный врач Татарстана. Вот всем им привет большой. Вот. Связи постоянно поддерживаются. Рахмат. Китабының икенчесен элеккеге шор геройлары дип атаган. Басмада Бөек Ватан сугышында катнашкан туганнарының документаль мәгълүматлары һәм фотосурәтләре урнаштырылган. Андайлар нәселендә аз түгел. Китапта тылда калган туганнарның да батырлыклары турында бай мәгълүмат бирелгән. Моннан тыш, бу басмада Әнвәр Сәрвәров дусларының, танышларының әтиләре, үзе аралашып белгән ветераннар турында мәгълүматлар урнаштырган. Бу китапта минем тагы бер двоюродный дядя калды, тоже Хабибуллин, Рафхат абый. Хәзер бу китапка мин аны обязательно күчерәм. Иң мөһиме, алар яшь буын өчен хәтер китабы булып, илебезнең хәрби һәм тарихи ел язмасын тулыландырыр дип ышанасы килә. Чөнки китап геройларын Мәскәүдә төзеләчәк Хәтер юлы галереясына урнаштыру нияте белән яши Әнвәр ага. Гөлдәр Хафизова, Татарлар, Магнитогорск. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Тохтамыш авылы риваятләре. Бер ягында урман, моннан бик мотор чылтырап чишмәләр белән бергә, значит, су ага. Оренбург шәһәренең Тургай татар халык ансамбле оешканга 25 ел. Яшәрбез шундый осталар, талантлар, безгә алар белән рәхәт эшләргә. Тапшыруыбыз ахырында көрәшчеләр сәхифәсе. Милли көрәшебез тарихындагы беренче машинаны да Рәкыйп Хәмитов ала. Томск өлкәсендә урнашкан борынгы Тохтамыш авылы хакында риваятләр күп йөри. Беренчесе федераль трассадан ерак түгел җирләнгән атаклы Алтын Урда ханы Тохтамыш исеме белән бәйле. Икенчесендә авылга нигезне озын гомерле бер карт салган дип сөйлиләр. Исеме Тохтамыш була. Риваятләрнең ничек барлыкка килү турында киләсе видеоязмада сөйләрбез. Риваятләрнең берсе татарлар арасында булган батырлар белән бәйле. Көчләре шул кадәр күп була, елга аша балта белән атышканнар дип сөйлиләр. Баһадирларны исә Сәмәркә, Яңудил, Тохтамыш, Инастаян дип йөрткәннәр. Галимнәр әйтүенчә, халыкларның күченүе вакытында төрки тармакларның берсе монда төпләнгән. Томск өлкәсендәге барлык татар авыллары да икешәр исемле. Рус һәм татар телләрендә. Әлегә кадәр бергә кулланылалар. Мәсәлән, Тохтамыш, Кызылкаш, Черная речка, Абытай, Барабинка, Умавыл. Бер ягында урман, моннан бик мотор чылтырап чишмәләр белән бергә, значит, су ага. Көз вакыты булган микән, инде әйтәләр икән. Монда эт борны да күп. Шиповник. Монда шымырт та чәчәк аткан шымыртлары бар. Карлыган да монда үсә икән, менә җиләк күп икән. Менә анда барсаң гөмбәләре дә бардыр әле. Туктамышбыз, Туктамыш дип әйткәннәр. Авыл 1897 елда Кызылкаш, Тохтамыш юрты, Томск губернасы, Томск округы, Чаская Новгородческая управа дип билгеләп үтелгән. Архив мәгълүматлары шуны раслый. Инородцы дип аталган кешеләр менә шунда туплаган булганнар инде. Авылга нигез салучылар кемнәр булган соң? Авылда су диябез инде. Черная речка. Аның биек ярында чакырлар була торган иде әле без элек булганда. Бу нәрсә дип сорагач әйтәләр иде, анда
холодник булган, менә бу арестантларга азык-төлек хәзерләп торган, анда саклый торган урын булган. Казаковлар фамилиясе аларның һөнәре буенча бирелгән. Соңрак Яуштә, Барабинкада яшәүче Сәфамлюковлар, Апленнар белән туганлашканнар. Авылда эшлекле, инициативалы кешеләр яшәгән. Күпләр сәүдә кылганнар. От олауларында төрле әйберләр белән Кытай, Монголияга кадәр барып җиткәннәр. Башта Кашмавальныйны салган булган, завод дип атаган инде, аннан инде валенки стали делать, и дробилитейный, и бау арканнар ясаганнар. Авыл административ үзәк булган. Шуңа күрә гыйлемле кешеләр дә биредә күрше авыллар белән чагыштырганда күбрәк яши. 1887 елны Иркутскидан килгән белгеч губерниясендә тикшерү эшләре үткәрә. В юртах Тахтамышевых в 1887 году, значит, анда яза, ул шул Мисюрина язган мәктәп 1877 елны ачылган. Бер булса кирәк, бер мәктәп булган. Попечитель дип саналган мәктәптә Умавыл кешесе Мамышев. Еллар уза, кешеләр алышына. 1980 елда күрше Абытайда яңа мәктәп ачыла. Том совхозы оеша. Тахтамыш авылы да тора-бара административ, гыйлем һәм рухи үзәк булуыннан туктаган. Ата-бабаларыбызның истәлеген мәңгеләштерү өчен бүген нәрсә эшлиләр? Бу хакта алдагы чыгарылышларда кабат сөйләрбез. Томскидан Елена Софиуллина, Ялгасыр каналы. Ирешелгән казанышлар белән бүгенге яшәеш. Оренбург шәһәренең Тургай татар халык ансамбле оешканга 25 ел. Тантаналы кичә татар драма театрында узды. Бу вакыт эчендә безнең өчен иң мөһиме милли үзаңлы кешеләрне барлау, аларны туплау булды ди һәвәскәрләр. Тантанадан Фирүзә Абсәләмова. Концерт алдыннан сынга әзерлекләр. Илфат Батыршин Аграр университеты студенты. Тургай ансамблена 1 ел йөри. Көйдә төрле бәйрәмнәргә үзем әзерлидерим биюләр, авылда биедем, шәһәрдә дә төрле мероприятияларга чакыралар. Булай итеп җырлау өчен туган телне яхшы белергә кирәк. Шәһәр татар иҗтимагый хәрәкәтенең 25 ел элек ирешелгән казанышларның берсе өлкә үзәгендә татар халык ансамблен оештыру иде. Чишмә башыннан ук даими җитәкчеләре. Шулай ук без менә баянга бигерлебез, баянчыларыбыз бар, 2 баянчыбыз. Тургайның ширик гасыр вакыт эчендәге зур эшләренең иң мөһиме милли үзаңлы, булдыклы кешеләрне барлау, туплау булгандыр. Моның дәлиле ансамбльгә яшьләрнең тартылуы. Азамат Гомәров сәнгать килияте студенты. Ансамбльдә күптән түгел. Мин Тургай ансамблендә җырлыйм эстраданы и халык җырларын. 25 ел дәвамында уңышлар бихисап. Төрле бәйгеләрдә җиңүләр яулау, өлкәдән тыш күрше төбәкләрдә чыгыш ясау, татар сәнгать түгәрәкләренә ярдәм итү. Менә ул татар милли хәрәкәтенең бу елларда башкарган эшләренең тулы булмаган исемлеге. Өлкәбездә үткән елны гына 25 концерт бирделәр. Буштан бушка үзләренең кешеләре белән, үзләренең хәлләре белән барып, буштан бушка концерт береп бирделәр. Үзебезнең театрыбызны мактыйлар, газетебезне мактыйлар, телебезне саклыйлар. Барысы өчен дә һәвәскәр артистларга тамашачы рәхмәтле. Кичә барышында милли хәрәкәтнең лидерлары, активистларының исемнәре атала барды һәм һәрберсенә мактау хатлары тапшырылды. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсәләмова, татарлар. Милли көрәш тарихындагы беренче машина алган пәһлеван кем ул? Сорауга җавап көрәшчеләр сәхифәсендә. Ысланган, ягъни копченый. Тавык, казылык, балык килдеме күз алдыгызга. Татар көрәшчеләре копченый дигән сүз ишетүгә, сез Рәхип абый Хәмитовны әйтәсезме диләр? Һәм ялгышмыйлар. Мин ул вакытта 28 яшь.
спортшыл екен айтамын. Әлі мен күреске кіріп, темір көтерген шақта штангистлар белән күтәрәм бит инде, профессионал штангистлар, мастера спорта. Шулар ул кушаматны бирделәр. Ул бит начарсыз түгел. Әшәкесез түгел. Мен кара бит инде. Мар шуңа да кушканнардыр, Копченый дип. Рәхип Хәмитовның нәкъ бөек Тукайыбызның Кисек баш әсәрендәге батыр геройга тиңләп, Копченый сүзен татарчалаштырып, Кара Әхмәт дип тә йөртәләр әле. Үтмәгәндер күз ачып йомган заман, килде дә җитте Кара Әхмәт каһарман. Көрәш мәйданына ул шактый соң килә. Яшьтән үгәлеге милли спорт төры белән таныш булса да, чын-чынлап Алманиядә хәрби хезмәттә вакытта шөгыльләнә башлый. Хәрби бурычын тәмамлаганда ул инде ирекле көрәштән спорт осталыгына кандидат дәрәҗәсенә көрәшә. Анда калырга да кыстылар. Ләкин язмышына татар көрәшендәге казанышлары язылган күрәсең. 28 яшендә Сабантуй мәйданына чыга һәм 3 ел эчендә республиканың иң көчле батырлары исемлегенә керә. Рәкыйп Хатып улы Хәмитов 1952 елның 9 июлендә Тукай районы Мусабай завод авылында туган. 1980-1990 елларда татар дөньясындагы иң көчле пәһлеван 85-107 килограмм авырлыкларда көрәшә. Татарстанның 5, Россиянең 4 тапкыр чемпионы, 3 тапкыр республиканың баш батыры. Авыл егетләре республика спорт уеннарының баш батыры. Чаллы Сабантуйларының 18 тапкыр баш батыры, Татарстанның атказанган спорт стасы, РСФСРның милли төрләр буенча спорт стасы. Чаллы шәһәрендә яши. Менің башыма да килгәне булмады, мин батыр булырмын дип. Мин бер кашанда яшьтән үк батыр булам дип әзерләнмәдем. Мин яраттым спортны. Лучшырак чыгарга татарча көрәштә 20-дән соң. Но зур уровеньда көрәшергә ярый. Яшьләргә көрәшергә кирәк, уйнарга кирәк, өйрәнергә кирәк. Көрәшкә соң килүенә карамастан 20 елдан артык мәйдан тота ул. Режим саклауда ярдәм иткәндер. Көчен юк барга сарыф итми. Елның иң дәрәҗәле зур ярышларында гына катнаша. Аның үз күнегүләре, алымнары бар. Иң зур дан китергән ярыш Казанның Үзәк стадионында үткәрелә торган кичке Сабантуй. Аларның беренчесе 1990 елның 29 июнендә уза һәм Чаллы пәһлеванына зур танылу алып килә. Милли көрәшебез тарихындагы беренче машинаны да Рәкыйп Хәмитов ала. 22 ел дәвамында барлыгы 35 машина ата. Ә мәйдандагы төп көндәше дип Рәшит Сәмигуллинны атый ул. 1994 елда Чаллы Сабантуй көрәшен аеруча да сагынып искә ала. Ул вакытта Швециядән кайтарылган Volvo 850 машинасы өчен хәлиткеч мизгелдә Рәшит Сәмигуллин белән бил алышалар. Абсолют батыр исеменә әлбәттә инде Рәкыйп Хәмитов лаек була. Күп нәрсә тренердан да тора ди Рәкыйп Хәмитов. Үз остазы дип Фрил Әхмәтовны атай. Фрил Мирзанур улы Әхмәтов 1952 елның 7 гыйнварында Минзәлә районы Кызылтүбәк авылында туган. Милли көрәштә Россия чемпионы. Күп тапкырлар Минзәлә һәм Чаллы Сабантуйлары батыры. Татарстанның атказанган тренеры, Татарстанның атказанган төзүчесе, техник фәннәр кандидаты, Чаллы шәһәренең мактаулы гражданины. Хәсләшергә яратмый, аннан соң тырышлыгы. Ул бүтән кеше кайтып беткәч, үзеннән үзе калып, көрәшне һаманда анда шүчелде дигән әйбер. Аларның ата үзенең алымнарын куллана башлады. Аннан соң рәкыйпнең бер яхшы ягы бар, Худайдан килгән дип әйтим инде ул. Аның феномены мин һәр вакыт әйтәм, аның реакциясы. Рәкыйп Хәмитов үзе махсус рәвештә бер кайчанда тренер булып эшләми. Волгоград дәүләт физик культура, Мәскәү дәүләт төзелеш институтларын тәмамлый. Үз эшен булдыра. Ләкин көрәш буенча киңәш сорап килгән егетләргә һәр вакыт ярдәмгә әзер ул. Не надо бизнесом заниматься. Спорт это не бизнес. Да, футболистлар зарабатывает. Но ведь чтобы зур спортка менәр өчен надо эшләргә. Сина башта чык зур спортка.
Аннан соң гына что-то может требовать. Если зур спортка кірге ойламай екен, арақын ұныт, вообще ұныт, темекін ұныт. И жәлләмеші өзіңді, жәлләмеші. Спорт бик ауыр әйбір, бик ауыр. Работать надо. Рәхип Хәмитов мәйданға соңғы тапқыр Чаллыдағы 2002 ел сабан туйында чыга. Ахыргы җиңүен яулап, мәйданны яңа буынга тапшыра. Рәхип Хәмитов, Копченый, Карахмәт, бүген инде легенда. Тапшыруыбызны шагыйрь Рәис Габдулла сүзләре белән төгәллибез. Татар иле яшәр халкым, син исән-имин чакта. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз, исән-имин яшәгез.